Xayrli kech do'stlar. Bugun da biz sizni cheksiz muhabbat dunyosuna chaqiramiz. Huquq bilguvchi Oyrat internetda tanishgan qizni nechik izlab topgan? Ozod Fazliyev uyindagi hallarni ne uchun video kameradan kuzatib tura? Bola tarbiyalauda Fazliyevlar retsepti. Qayda sotilgan oltin aybat? Zarkan ishlanmalarning sifati haqida bizning reportaj. Muhabbat, yaratuv, ondan da tatlı his bormikan dunyoda? Birga qarshilagan olsu tonglar, bir-biriga yaratib qaragan qarashlar, tatlı irinlar. Lekin muhabbat tatlı deganing bilan gina kelishmas edim. Muhabbat tatlı da, eshi de erinta turganda bo'lirga mumkin. Shunga da yoshlar ilanishgancha bir-birsin bik niqlab sınaylar. Бәхет бит ул, ике гашык, кулда-кул, күзләр күздә, икесеннән эзләр кала, көзгә кипкән чирамдә. Бәхет бит ул, ике йөрәк бер үк ритмга тибә, шатлык тулы көлү белән баралар янәшә. Янәшә атлы яшьләр. Бүген мәңгегә янәшә барырга дип ант иттеләр. Яратулары чиксез. Ерак араларда икесенең ике шәһәрдә булуы да мәхәббәткә киртә була алмаган. Гүзәл бүгеннән Казанны, яраткан эшен ташлап, сөйгәне Ойрат янына китә. Соңгы арада яшьләр интернет аша бик күп таныша. Социаль сетьләрдәге битең синең тормыш рәвешеңне, дөньяга карашыңны ачыкларга да ярдәм итә шул. Бу ада туып үскән ике яшь кешене дә бөтен дөнья пәрәвезе якынайта. Гәрчә анда яшәгән чакларында бер-берсен күргәннәре, белгәннәре булмаса да. Тұрғанда телефләкті бір страница, шынарға кірдім де, статусларын қарай башладым шулай. Аның бір статусы бар еді, балалар турында жазған. Шул мен шаты да мен шынарға мен нравится деп бастым. Шуннан соң енді алардан сразу заявка келді меңа танышырға, ризамы дедім, шулай танышып кеттім. Статусларын ұмытып, жизненные взгляды прям правильные деп ойлап қойдым. Bütün яқтарына қарағанда, я оқыткен де гүл кеткен, әкеліктәкі бір принцесса сыман. Тик принцессаны тиз генә очрашуга чакырмый егет. Танышалар, сөйләшәләр, әмма барысы да виртуаль дөньяда. Икесе дә бер-берсен ышатты төсле. Кызлар ни эшли бу очракта? Әлбәттә, очрашуга чакыруны көтә. Тик егет үзенчә әйтә. Тикшерү комитетында эшләгән юрист буларак, профессиясын эшкә җигә дә кызны эзләп таба. Күз алдына китерегез. Гүзәл рульдә бара. Шул чак телефон шалтырый. Җитмәсә каршыдагы машина юлны бүлеп куйган. Бу чакта кеше нишли? Дөрес, ачу чыга. Гүзәл кабалана телефонны алса, каршы машинадан телефон тоткан хыялдагы егет төшеп килә. Беренче очрашудан соң ышатты минде, шуннан соң сөйләшеп йөри башладык. Нинди генә хезмәтләрдә эшләсә дә, һәрбер кеше беренче чиратта гаиләдә бәхетле булырга тиеш. Ойрат белән Гүзәл дә карьера түгел, гаиләне алга планга куялар. Янымда яраткан кешем булу, якыннарым булу, бергә шулай тормыш итәргә, бергә бүтән тормыш авырлыкларын дигән бергә кичерергә, бергә итәргә, сау-сәламәт балаларны бергәштереп бастырырга, бездән соң тулыкта яшәргә, балалар калдырырга. Мөхәммәдуллин милләсен үзмәскә. Малайлар кирәк. Малайлар кирәк обязательно. Алтын төсләр, сары көз, алтын яфраклар. Көзнең бер җылы көне таныштырган иде безне. Көзләр кавыштырды да. Яратабыз без бу айларны, чөнки бу фасыл бит уңыш белән аваздаш. Димәк, безнең тормышта гел уңышлардан гына торачак дип алга карый яшьләр. Ел әйләнәсе җылы илдә яшәргә телисезме? Гарәп әмирлегенең Дан компаниясе Персия култыгы яры буенда вилла фатирлар сата. Бирдә бик күп россиялеләр, шул исәптән татарстанлылар да торак сатып алырга өлгергән инде. Гарәп әмирлегендә сез дә яшәргә теләсәгез, рәхим итегез. Фатирларның квадрат метры 45 мең сумнан башлап. 4 миллион сумнан башлап, ну, кадр миллиметрдан 40 километр бер-ике квартирлар. Әлбәттә, су буенда якынрак булган булса квартир, я суга карый торган квартира азна кыйбатрак. Мәсәлән, иркенрәк квартира булган булса, танда кыйбатрак. Ну, 4 миллионга
bir 40 километрлік квартирадан сатып алып була. Өзебездин пляж, менен бассейндар, причаллар. Йортлар Персия култыгы ярында бірінші линияда орнашкан. Үзенең спорт залы, фатир хуҗасының гаражда урыны бар. Мебель белән дә сатып алырга була. Консультация һәм күчемсез милек объектларына экскурсия түләүсез. Биредәге матурлыкны тагын да яхшырак итеп күрсәтү өчен Исмәгыйль әфәнде һәр объектны җирдән генә түгел, ә кош очкан бийеклектән дә күрсәтә. Карас инде мотор. Җәннәт түгелмесең? Искиткеч бит. Монда табигать, монда чисталык, монда рәхәтлек, монда иркенлек, монда тынычлык, монда иминлек. Монда барсы да бар. Гарәп әмирлегендә хәзер фатир алу өчен иң уңай вакыт ди эшмәкәр. Үзегез кулланмаган вакытка арендага тапшырып акча эшләү варианты да бар. Бәби карау җиңел эш түгел. Кайгырту, тавыш, тузганы, әмма ләкин тәмне битләрен, борыннарын үпкәч, бар авырлык та онытыла. Дөньяда иң кадерле, иң татлысы ни дип сорасалар, мин бер дә икеләнмичә бала дип җавап бирер идем. Һәм бу әни кешеләр өчен генә түгел, әтиләр өчен дә шулай. Алтыным. Җимешкәем. Шуни-муни мисмен. Азат Фазлыев бу арада ешрак өйдә булырга тырыша. Хатыны Алсу шушы көннәрдә икенче малай алып кайтты. Сабый дөньяга 4 кило 230 грамм булып килә. Бала тудыру йортыннан кайту белән улларына Ильяс исеме кушалар. Аллаһы Тәгаләнең кодрәте дигәнне аңлата. Мәгънәсе матур булганга куштык дип бәхетле әтияни. Бик тә кадерле икән. Аның да кадерле нәрсә юк икән. Аның исе, аның менә бөтен нәрсә алар өчен инде. Ике малай бит әле ул, ике квартира дигән сүз. Ике туй дигән сүз. Шуңа күрә эшләргә. Ә хезмәтне бик ярата бу гаилә. Акчаны ир табырга тиеш дип тормый. Алсу да гөлештә. Мин гомумән эшсез тора алмыйм. Мин өйдә торган кеше түгел. Әле мин бик аптырап торам. Аяз белән ничек мин 6 ай өйдә утырган бер икән дип. Азат сәхнә кешесе булса, Алсу күбрәк бәйрәмнәр алып бару белән мәшгуль. Мәҗлесләргә еш бергә йөриләр. Студент чакта акча җиткерә алмаганда фотога төшерү идеясыннан башланган эш хәзер төп чыганакларның берсенә әйләнгән. Азат күтәреп кайткан фотоаппарат. Һәм минде буш көннәремдә фотога төшерәчәкмен, инде эшләрем булганда банкетларда җырлаячакмын. Фотоаппаратны алып кайтып куйды, тора фотоаппарат. Һәм көннәрдән бер көнне эш чыга башлады фотога, һәм үзем чыгарга булдым. Төшерә башлагач, бу эш миңа бик тә ошап китте. Төшерә башладым бик күп алып баручыларны. Төрләрен, яхшыларын, начарларын дигәндәй. Шуннан инде үзем дә уйладым да, нишләп әле мин үземне сынап карамаска тиеш дип инде әкренләп башта туганнарны, дусларын туйларын алып барып карадым. Хәзер әкренләп кенә менә алып бару эше белән шөгыльләнә башладым бит. Эш белән бергә балаларга тәрбияне дә онытмыйлар. Аяз җыр, бию түгәрәкләренә, инглиз теле курсларына йөри, бассейнда yüзә. Гаиләдә үзләренә күрә баланы тыңлату адымнары да булдырганнар. Инде мин гаиләдә теге балаларга бераз кырысрак тәтидер. Чөнки малайлар аларны шулайрак үстерергә кирәктер дип уйлыйм. Әнисе шуңа күрә бөтен өйдә камералар куеп тордык. Мин эшкә киткәч тә шул камералардан карап торам. Ая шуңа күрә ашый да, әнисен тыңлый да. Шуңа күрә бөтен җир захвачен. Гаилә корганнарына 6 ел яшьләрне педагогика университетының музыка факультеты таныштыра. Безне инде җыр таныштырды дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки Алсу җырлар яза һәм безнең инде ул вакытта иске здание музыка факультетының анда подвал бар иде. Шул подвалга төшкәчтен анда фортепианолар тора инде классларда. Шул классларга берәү шундый матур ки бара. Фортепианода уйнап тора. Һәм мин ул вакытта Алсу белән тик исемнән белмим, хордан гына беләм, хыял хорыннан гына. Ишекне ачтым да, мәйтем кемнең җыры бу? Алсуга исемсез дә юк, исемен дә ничек сораган юк инде. Тоттым да әйттем, мәйтем, нинди җыр бу? Мин язган җырны мәйтем сатып бирә алмыйм бу җырны. Ул вакытта инде студент, акча да юк, 500 сум сатып алырмын дип уйлаган идем. Шуннан соң Алсу әйтә, юк ди, бу җырны да инде җырлаучысы бар ди. Ул җыр инде хәзер известный җырчы, ул җырга биргә тиешле җыр бу. Мәйтем, мин синнән бу җырны барыбер алам. Карап торсын дидем, мин әйтеп куйдым.
Bu da аптырап кына калды, мен чыгып киттем. Шундан соң кышкы каникулы мен сессия вакыты, январь вакытлары мен килдим авылдан, иртәнге сагат 7:30-да авылдан Казанга килдим да, Алсу общежитиеда торган вакыт, общежитие кашына бардым да, Алсуга туттым да, иртәнге 7:30-да шалтыраттым, әйтәм, Алсу, җирне бирәсезме миңа? Аны йоклап кына яткан вакытта, йокларалаш бу әйе дә трубкасын куйды. Шундан соң Алсу соңыннан әйтә инде. Ол шундый гадәте бар, Алсуның бер әйткәч буланы кире алмыйс безнең. Шундан соң бергә эшләттек, Мәскәүләргә бардык, бергә йөрдек тә, шундан узак йөрмәдек, 8 ай. 8 ай йөрдек тә өйләнештек. Азат юмарт кеше, тәмле сүзгә дә, бүләкләргә дә, романтик. Мәхәббәтебезне чыныктырган монсы да булыша ди Алсу. Менә бүген дә бәби туена дип скрипка ачкычы формасында алтын алка алып кайткан. Алтын алкалар, йөзекләр әлбәттә матурлык билгесе. Элегрәк ул купшылык, байлыкны аңлаткан. Тик хәзер һәрбер эшләнмәне белеп, чамалап кына кияргә киңәш итәләр. Мәсәлән, бер вакытта кулыңа 2 йөзектән дә артыкны кию завыксызлык санала. Әле алар бүрек металлдан да булырга тиешләр. Һәм бер үк вакытта йөзек тә, алка да, беләзек тә, калын муенса да тагу яңа ел шыршысын хәтерләтергә мөмкин. Шуңа күрә аларны белеп кенә кияргә кирәк. Инде сайлаганда аеруча игътибарлы булырга. Шын алтын, ул йомшак. Теш белән тешләгәндә тешең эзе калырга тиеш. Шуңа да шын алтынны кибеттә сатмыйлар. Банктан алынган слиткага башка кыйммәтле металлар кушып, алтынны ныгыталар дип әйтсәң дә була. Менә шушындай кызыл төстә чыксын өчен, анарга надо добавлять итәргә, истәргә кирәк кызыл лигатура. Лигатура шундай сплав ул име, анда керә, көмеш тә керә, мед тә керә. Икесен бергә кушсак, кызыл төстә балдаклар да чыга. Менә ак лигатураны кушсак, ак төстә алтын чыга. Алтынны гадәттә пробалар белән аерып йөртәләр. 585-нче, 720-нче, 375-нче. Булар хакында аерым бер сөйләшербез әле. Бүгенгә кыскача гына пробаның нәрсә икәнен белеп үтик. Проба эретмә составында чиста кыйммәтле металлның ни кадәр күләмдә икәнен аңлата. Мәсәлән, 585-нче проба, ул 1 килограмм алтында 585 грамм алтын, калганына эретмә ныгырак булсын өчен аңа бакыр һәм көмеш кушыла. Тик сатудагы барлык алтын эшләнмәләр дә шушы таләпләргә туры килә дип әйтеп булмый. Ломбардлардан җыелган алтыннан подвалларда гына эшләп ята торган ювелирлар бу нечкәлекләрнең барысында эшләп тә бетермәскә мөмкин. Чит илдән кергән алтын эшләнмәләрне алтыннан тыш түбән сыйфатлы башка металлар да кушырга мөмкиннәр. Бакыр һәм көмеш урынына лигатура буларак азанрак металл кушып, үз кыйммәтне төшерүчеләр дә юк түгел икән. Шундый эшләнмәләр я аллергия биргә, я деформациягә бирешергә мөмкин. Шуңа да алтынны билгеле базарда үз репутациясе өчен җан атучы компаниялардан сайларга киңәш итәләр. Иң беренчедән һәрбер средства массовой информации, журналлар укырга кирәк инде. Компанияларны нинди урында ул тора, нинди статус буенча бренд карарга кирәк инде ул. Шуннан обращать итәргә кирәк биркага. Биркада бар бөтен информация ташлар буенча, характеристик ташлар буенча, мәсәлән, беренче цвет, а икенчесе ул качество инде. Градация 9-га кадәр төшәргә мөмкин. Шуның буенча бәя, конечно, үзгәрә. Икенчедән именник булырга тиеш. Оттиск именника производителя инде. И шуннан проба булырга тиеш инде. Карарга кирәк. Бар микән сертификат. Һәм шунысына да игътибарлы булыйк. Кыйммәтле эшләнмәләрнең сыйфаты буенча сораулар туса, гемологлар ярдәмгә килә ала. Алар зәркән эшләнмәләре сатылган зур кибетләрнең барысында да бар. Туй күлмәген туйда киясең дә, аннары истәлек итеп сандыкта саклыйсың. Ә балдак синең белән гомергә кала. Ул яньчелмәскә дә, деформациягә дә бирешмәскә, каралмаска, аллергия дә бирергә тиеш түгел. Шуңа аны сайлауга аеруча игътибарлы булырга кирәк дип белгечләр.
Менә шундый киңәшләр, язмышлар белән таныштырдык бүген сезне. Киләчәктә дә аралашып яшик дип, бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Адәм балалары дөньяда бөтен әйберләре, байлыклары булганга түгел, иң кадерле кешеләре булганга бәхетледер. Кадерләребезне саклап һәм яклап яшик дуслар.